Elina apam, siz офтальмолог булгач, кара күзлекләрне ничек дөрес сайларга икәнен яхшы беләсездер инде. Хәзер бу бик актуаль һәм шуңа да сездән бер-ике экспресс киңәш. Рәхмәт сорауыгыз өчен. Шуннан да кояшлы көндә кышка җәйгә карамастан, җәй көнендә бигрәк тә кирәк күзлектән, кара күзлекләрдән кирәк. Кара дигәч тә кап-кара булырга тиеш түгел, беренчедән. Икенчедән, аларны урамда я базарда я переходта алырга ярамый, аларны бары тик оптикаларда алырга кирәк. Күзлекнең булырга тиеш сертификаты. Сертификатлы күзлекләр генә, ягъни менә шул ультрафиолетны алар билгеле процентта гына үткәрә. Менә шундый сертифицированный күзлекләр генә алар чыннан да саклый. Брендка яки оправаның матурлыгына карап күзлекне алырга ярамый. Алар кап-кара булырга тиеш түгел. Әйткәнемчә, сертификат булырга тиеш. Һәм инде белгечләр белән киңәшеп, оптикаларда алсагыз, алай дөрес була. Рәхмәт, Элина апа. Хәзер кара күзлекләрне салабыз да кәлепне карыйбыз. Элеклектән үк күзләргә карап, кешенең нинди авыру белән авырганын билгеләп булган. Аннан соң күзне иракка юнәлтәсез. Унар 15 операциялар эшләгән көннәр бар иде. Шул вакытта татар теленең, гомумән татар гырыф-гадәтләрен белүнең ничек чит илдә дә мөһим икәнен аңладым дөресен әйткәндә. Менә минем күземне үзгәртергә, нишләргә дигән сорау бирәләр. 6 яшькә кадәр балага телефон тоттырга да, бирергә дә, күрсәтергә дә ярамый. Бүгінгі тапшырудан соң дүнияға көзләребез тагында кеңрәк ачылып китәр, чөнки бүген бездә кунакта Элина, хуш килдең. Элина Минхужина, күзләрне дәвалаучы табиб, офтальмохирург. Үзе дә, сүзе дә дәва. Һәр вакыт белемен арттыруга омтылышы ул. Төрле илләрдә укыган, стажировка үткән. Казан дәүләт медицина академиясендә ассистент. Күзләр күңел күзгесе диләр. Ә син күзләргә карап нәрсә күрәсең? Син инде көн сайын кешеләрнең күзләрен күрергә туры килә. Чынлап та нәрсәдер тыйыламы кешенең ичке дөньясы күзләрдән күренәме? Һәрбер табибның, без инде берничә ел буе табиб булып эшлибез, без инде табиб врач дигән сүз әйбит. Ал теге профессиональ информация була. Ни өчен бу ерактан киләм, бу сорауга җавап бирер өчен элеклектән үк күзләргә карап, кешенең нинди авыру белән авырганын билгеләп булган. Ягъни шул ук күз төсенең үзгәреше, шул ук күзнең тартылуы, күзнең шикрәеп карау, күзне тартып, менә шулай итеп карыйлар бит әле бит. Менә шулай итеп карау белән әлбәттә инде офтальмолог күрә, кешедә нинди авырулар булырга мөмкин икәнен. Һәм инде кергәндә дә хәтта безнең өлкән авырулар белән эшләтәбез инде әбиләр, бабайлар белән. Алар кергәндә дә ишектән ничек керү белән без ничектер аның начар күрүен яки яхшы күрүен алдан уйларга мөмкинбез. Чыннан да авыруларны билгеләп үтеп китә. Инде күңел күзгесе дигәндә бу инде күпчелек минем өчен психология ягыннан кулланыла торган җөмләдер. Инде кешенең күзенә карап, ул ни хәтле ачык, ни хәтле якты кеше икәнен билгеләп буладыр. Минем фикеремчә шулай. Инде мин инде беренче чиратта кешенең күзенә карап, менә мәсәлән, сезнең күзләрегезгә карап, зәп-зәңгәр, һәммәнең радужкасы зәңгәр төсле, димәк, анда меланин матдәсе кимрәк дигән профессионал яктан уйлыйм беренче чиратта. Аннан соң да инде Аннары күңел турында. Аннан соң инде күңел турында. Бу эштең тәэсире әлбәттә, эштең тәэсире. Рәхмәт, бик зур. Хәзер сезне Арсланга бирәбез. Ничек ул офтальмолог булдыгыз? Каян шундый теләк туды ул сездә? Әйбәт сорау. Үзем дә бу сорауга күптән түгел генә җавап бирдем. Эшли башлагач. Минем әтием, әнием алар табиблар. Һәм инде дәваниләр ягыннан да гомумән медицинага бармаска дигән уй юк иде. Медицинага. Һәм инде бар бит инде баягы әйткәндә терапия, бар хирургия. Хирургиядә кеше кул белән нәрсәдер эшли, вак күздән башлый, аннан соң гомумән өлкән зур хирургияларны башкара. Инде терапиядә инде анда күпчелек теге утырып, язмача, язып, рецептлар белән, дарулар белән дәвалый. Менә
O degine aytkanda. Menim özümçe нәрсәдер кул белән эшләп, ниндидер адреналин, ниндидер драйв кирәк иде хәзерге тел белән әйткәндә, бит. Бу әмма дә ләкин кыз кешегә, хатын кызга гомумән хирург булу, зур хирурглар эшләр бит, бер сәгать буе операционныйда. Ул кыен эш. Шуңа күрә икесендә кушып, берләштердем дә, кул белән дә эшлим. Офтальмологлар бит инде кул белән операция ясыйлар, утырып инде. Шул вакытта адреналин да аласың, шул вакытта хирургия һәм шул ук вакытта инде хатын кызга яраклы да эш. Һәм инде бик җентекле, бик ювелир эш дип атар идем аны. Чөнки мәсәлән инде бүгенге вакытта операциялар эшлим, көнне 10-15 операциялар эшләгән көннәр бар иде. Ул үзенә күрә бик җентекле эш, менә микроскоп астында без аны берничә сәгать буе шунда микро хәрәкәтләр белән шулай итеп кешегә операция ясыйбыз. Һәм инде бу менә ике теләкне берләштереп сайланган һөнәр дип әйтәм. Син күз тутына сөйлей башлаган, әмма күзнең төсе нәрсәгә бәйле ул? Кемнекедер яшел, кемнекедер зәңгәр, кемнекедер коңгырт, кара. Һәм аны үзгәртеп буламы? Рәхмәт. Бу әйбәт сорау. Ни өчен дигәндә, безнең кешеләр килгәч, менә минем күзем үзгәртергә, нишләргә дигән сорау бирәләр. Әйе, яшьләр инде бу. Менә минем зәңгәр күзле буласым килә, матур буласым килә. Шуңа бу күзнең радужка дип атала инде ул. Анда бу тупланган меланин матдәсеннән тора. Ул күпме, әзме, менә шуннан гыйбарәт. Кеше туганда бер төрле төс белән туарга мөмкин, тора бара инде бер елга акча, аның ошо меланин матдәсе гомумән пигмент бар, меланин пигменты инде матдә дөрес түгелдер. Ул туплана бара, керә бара һәм аннан соң кешенең күзе үзгәрә, барыбер яшел күзле туып, коңгыр төскә кергән кеше, мәсәлән, балаларны күзәткән бар инде. Ул үзгәргән мөмкин. Әз генә ул, мәсәлән, зәңгәр күзлеләр, алар кояшта бер төсле оттенок алалар, бит. Караңгы помещениедә икенче төсле оттенок алалар. Үзгәргән мөмкин, әгәр дә инде Операцион рәвештән үзгәртеп була. Хәзер андый бар. Безнең Россиядә андый операциялар башкарылмый, әмма чит илдә башкарыла, то есть күзнең күзгә матдә кертеп, менә шул пигмент белән пигментын алмаштырып, зәңгәрдән кара ясыйлар, карадан зәңгәр ясыйлар, менә шулай итеп үзгәртәләр. Әмма инде бу шундый нәрсә дип әйтим, күп еллар тәҗрибә тупланган операция дип аталмый әле бүгенге көндә. Иң җайлысы анысы линзалар кию, төсле линзалар кию, аларның инде әлбәттә бер яктан караганда зарарда булырга мөмкин, әгәр дә дөрес тикмәсәң аларны. Шундый матур сөйләшәсең, син Илина Актаныштан дидең, шуңа күрә аңлашыла инде ни өчен шулай матур сөйләшкән, Токталачык авылыннан. Бик матур. Татарча өйрәттеләр мәктәптә, кызганмыйм, хәтта татар телен теге әле Татарстанда гына кирәк микән дип уйлаган идем мин башта. Шулай алгарыш грантын утып, грантлар була бит инде яшь специалистларга бик күп грантлар, бик күп мөмкинлекләр тудырылган. Һәм шул алгарыш грантын утып, мин Америкада 3 ай стажировка үттем, тәҗрибә тупладым. Анда инде бик күп татарлар берләшмәсе бар. Алар белән хәзер дә әле без аралашып торабыз. Һәм инде менә шунда баргач, ничектер барганымның беренче атнасында Сабантуйга туры килдем. Аларда мартта була ул Сабантуй. Һәм инде шунда татарча җырлап бирдем. Татарча сөйләшеп, шунда беренче бергәләшеп, сөйләшеп, шул вакытта татар теленең, гомумән татар гырыф-гадәтләрен белүнең ничек чит илдә дә мөһим икәнен аңладым дөресен әйткәндә. Шуңа күрә татар телен инде үземнең балаларыма да өйрәтермен дип ышанам, Алла берсә. Инде мәктәптә сөйләшеп, гаиләдә сөйләшеп, ныгылган икән татар теле, димәк, аны дәвам итәргә кирәк. Аның кайдадыр чыгыш ясарга бәлки мөмкиндер. Татарча күз авырулары турында сөйләшеп алырга да мөмкин. Рәхмәт, инде менә җыр дидең инде, әйдәсен җырлап табыз хәзер белән җырлап, син бит әле бик матур җырлыйсың. Матур дип инде. Параллельно җыршын әйтергә дә була, офтальмолог кына түгел. Мин сине шундай сагындым, сизәсең микән шуны? Ак бураннар урап алса, табарсың микән юлны?
Ягына қалсаң, қарама жерлеріме, жыр болып келіп кірсің, наз толы жүрегіме. Elina, bilirsin, əbilər, babaylar kilədiydim bitində kübrək. Onlar indi tutar əbilər, babaylar kilgəndə, onlarga can rəxətidir nesin yolga kırıyor. Çünki min anı biləm. Onlarga tık tatar şahsi yaşatırgan tabip bulsa, ol indi yartlaş devalanıp çıqqan kıdık hisitə indi özün ime bizim tatar əbiləri. Özüne də şumay hələ onu şıktır, yakın bula ikinci türlü. Ey. Şulay motatip siləşkəş, o bit almatqaş, ikinci türlü qılmen. Dürüst, bu 100% sizin buna kilişem. Tatar tilin bilu, hatta oftalmolog oluşaganda da yardım eten. Eşitmegende opayda otur, opa, abi demişsin indi, opa desin indi, obay desin indi. Tatar şasiləşip özüne niştir kontakt tabıra kerek bit indi her patsient bilen, her ağrı bilen. Hem indi şolay tirip kontakt tapqaş, şiktir olar sana şana kübrek, yılmaya, kübrek özünün işindəgi bulğan sirlərin, ağrıların sili, o işindən da yardım etə. Çünki barı bir tabip qabarğanda bitində bilen şiktir. Qurqab, raşiklenip, arasını şıkmasana baş tabip qabarğanda da barı bir tığı burç olup. Əlbəttə. Işindən da ol indi gümmen ağrı tabip bilen siləşkəndən sindir siləşi bolsa, o indi davalanış qamılırğa teş. İndi tattarışı da siləşsən, o begrək də igelətə effekt. Рәхмәт. Интернеттан келген сұрауларның бірсі, хәзір күпләр ерақтан күрмей операция ясата. Күзлек киіп йөрү дөрес ме, әллә операция ясатумы? Оның жауабы бар мекен? Жауабы бар. Яшьләр язгандыр бу сорауны. Хәзер бу сорауга җавапны 2 сәгать сөйләргә дә була. Әмма төпләп әйткәндә, мен күз алмасы ул 21 яшькә кадәр үзгәрә. Үсә дип әйтик, организмда үсә, күз алмасы да үсә. Кем кайдадыр инде 18 яшьтә җитәр, 18 яшьтә операция ясарга ярый дигән язмалар бар. Әмма мин моның белән килешеп бетмим. Шуңа күрә әгәр дә операцияны ясарга тели икән, авыру, ерактан күрмәүче дип әйтим инде, кыз я малай, 21 яшьтән соң әгәр дә каршылыклары булмаса, ягъни инде каршылыклар дигәннән, күзнең тышкы катлавы бик юка булырга мөмкин. Ул юка булса, анда операция ясап булмый. Шуңа күрә инде күзлек я линза гына кала. Әгәр каршылыклар юк икән, әлбәттә мөмкин 21 яшьтән алып, анда өлкәнгә кадәр инде 45 яшьләргә кадәр алар шушы лазерный операциялар хәзер бик популяр бит инде үзенә күрә. Аларны ясарга була. Әгәр дә инде теге анатомия ягыннан каршылыклар булмаса. Күзлек киюнең инде операциянең да аның бит инде плюс һәм минуслары бар әлбәттә. Кемгәдер ярамый гына түгел, инде соңнан ул аны ничектер әзрәк күз кырып, шундый әзрәк дискомфорт кебек әйберләр булырга мөмкин операциядан соң. Булай инде бик күп кешеләрнең ясатканы бар, алар нәтиҗә белән канәгать, ерактан, ерак дөньяны күрә башладым, аны күрә башладым дип алар бик шатланалар. Шуңа күрә ашыкпаска беренчедән, икенчедән тикшеренергә, әгәр дә инде анатомия ягыннан тикшерү каршылыклар юк икән, эшләтергә мөмкин. Ясыйлар, күрәләр, нәтиҗәләр яхшы, әмма башта тикшеренергә кирәк. Рәхмәт, Элина. Сүзне Мәликәгә бирәбез. Сез нинди хайваннарны яратасыз? Карале. Дижәнлекләр, кушлар. Анда инде актанышта тырналар, аккышлар. Кайтканда, белмим, бу сорауга гомумән мәктәптән бирле уйлаган юк җавапны. Әмма кайтканда инде уң якта, актанышка кайтканда уң якта бер күл бар. Ул күлдә 2 аккыш йөзеп йөри, ничә ел инде. Бар, күргәнегез булгандыр. Берәү булса, берсе генә бер аккышны йөзеп йөрсә, мин аңа бик борчылам. Икесе булса, ничектер икәү икән, карале дип китәм. Аккышлар бик эше миңа, мен теге матур павлин, зур койрыклы павлиннар эше белмим инде, алай теге яратып үләм яратам дигән җәнлегем юктыр инде. Песи юкмы? Песи иткә, песине беләсезме ни өчен?
Теге башта әйткән профессиональ деформация безгә кайбер пациентлар килә, кайбер авырулар килә, яшьләр инде. Аларның псиләр күчерә торган ширнең күзгә йогынтысы белән киләләр алар. Токсоплазмоз дип атала инде ул. Нәрсә була күзгәндә? Күзнең менә сетчаткасы күрә торган иң мөһим өлеше дип әйтәбез инде ул яралана. Анда ялкынсыны барлыкка килә. Һәм шуңа күрә мияларны дәвалаган бар. Әлбәттә инде псидән дигән сүз түгел. Псидән дә әттән дә булырга мөмкин. Әмма псиләр аны күчерәләр ул ширне. Шуңа мин ул яктан күрә мияларны бик теге читтәрәк йөрим. Кичкенә якта, кичкенә чакта инде псиләр уйнап үссәм дә. Шул Әлбәттә, микроскоптан күрсәң теге ялкынсыны. Инде күрәсең дә, аңлашылды. Шуңа күрә теге сакланганда Алла саклар диләр, шуңа күрә сакланабыз. Кәефегез төшсә, аны ничек күтәрәсез? Рәхмәт. Бушына. Бүген төшмәгән. Бүген күтәренке сезнең кырга килгәч. Беләсез, без кайбер чакта 24 сәгать буе эшлибез дә. Дежурство дип атала инде ул, врачларның дежурство бит инде. Һәм аннан соң тагы калып эшлибез әле. Операциялар ясыйбыз. Аны кичкә инде кәеф тә юк. Ол жаганда нишләргә? Кайтып ятасы бит инде югыйсә, ял итәсе. Без китәдерик моңарчы инде ковид чорына кадәр караокега дуслар белән, дәйе? Теге бүтән бу җырлап чыгу дигән сүз түгел, әмма дә ләкин барып шунда әзрәк микрофонны кулга алып, яраткан җырны җырласаң, менә шулай кәеф күтәрелә. Бәлки бер-ике көнне күрсәтерсез, менә күп кеше ерактан күрми менә монда. Назилә дә, менә мин дә, Мәликә дә, тагын бармы линза киючеләр? Линзадамы? Күзлек кенә киясез, шулай бит? Сез линза һәм күзлек киясез? Әйе, линзада күзлектә. Линзада күзлектә. Ничек босырым, чөнки кем мәсәлән линза гына кия, алар әлбәттә инде гел линзада гына йөргә тиеш түгел, алар әзрәк күзлек белән күзлек киеп, күзне ял иттерергә тиеш. Инде күзлекләрне кигән мәсәлән яшьләр, әйе, алар күзлекне дөрес итеп сайланган булырга тиеш. Теге тоттыңда, мысы миңа ярар әле дип теләсәң дә күзлек ярамый инде. Ничек сайларга менә минус фәлән сидең. Аннан соң бүтән ничектер бүтән нәрсәләр дә бар бугай, ничек аталар ул? Инде аның пышмаклары, правалары, бу инде дөрес теге борынга утыруы, дөрес итеп утыруы, менә алар теге матур күзлек кидендә, монда фирма язылган да, алай дөрес түгел ул. Әлбәттә инде барып, беренчедән теге диоптрияларын, ягъни ничә минус синең, минус 3 минус 4 менә шулар дөрес булырга тиеш. Ул теге юк менә минем мәсәлән минус 3 икән, минус 3-ны кимим, минус 1-не генә киям, алай менә дөрес түгел ул. Аннан соң бүтән менә ничек торганың нәрсәсендер үрчеләр икенче төрле менә булай бурып. Астигматизм бәлки. Астигматизм. Ансаның әзгенә нәрсә дип әйтәм инде, катлаулырак ситуация, теге анатомия. Без заказга ясалар линзаларны. Алар заказной линзалар, заказной күзлекләр алар. Яны шул мөһим шул астигматизмда махсус линзалар. Махсус линзалар, чөнки астигматизмның дөрес пышмагын сайласаң, пышмакны билгелиләр. Мәсәлән, кыскача гына безнең бит инде күз алмасы туп шикелле. Әйбәт, ул теге түгәрәк футбол тубы шикелле. Ул теге астигматизм юк инде андай чиракта, ягъни кояш нурлары үтеп керә дә, тышкы катлаудан махсус угол ясап, бер пышмакка җыйлалар, сетчаткага җыйлалар. Әгәр дә инде күз дөрес формада булмыйча, теге гандбол тубы шикелле булса, кояш нурлары төрле пышмакларда төрлечә сыналар да, бер пышмакта җыйламыйлар сетчаткада. Димәк, астигматизм барлыкка килә. Күнегүләр дигәндек, күнегү белән буламы ничектер үзеңне менә минусларны бетергән ничектер күздәге буламы? Хәзер бит инде ни өчен яшьләр була, бетерүк булмый, әмма теге тагы да зурга китмәсен өчен минус, һәм инде сакланып, әз генә яхшыртып та була, алай эшләп була. Әмма аларны көн саен менә тренажерка йөриләр бит әле кешеләр. Шунысында күз күнегүләрендә көн саен даими рәвештә эшләргә кирәк. Мәсәлән, берәр карандаш манасы, карандаш булмаса бармак та ярый. Бармакка карыйсыз 30 сантиметр ераклыкта, әйбәт, борын очында, әйе, менә шулай. Карыйбыз бармакның очына. Озактына, аннан аны якынайтырга мөмкин. Бармакка карыйсыз да, аннан тагын. Менә шулай карап торасыз. Һәм аннан күзне еракка юнәлтәсез. Еракта, иң ерактагы ноктага карыйсыз.
Әгәр дә тәрәзә кырына киләсез икән, тәрәзә кырына килдегез, менә тәрәзә бит инде. Тәрәзәдәге бер топка карыйсыз. Ни бит? Топка карыйсыз да карап торасыз да, аннан соң бер 15-20 секунд карап торсагыз да була. Аннан соң ерактагы, иң ерак ноктага юнәлтәсез. Горизонтка дип атыйбыз инде без аны. Шул чиракта күз мускуллары кысыла, һәм аннан соң еракка карагач алар киңәя, җәйләләр. Инде менә күзлек киюче яшьләргә аларга офтальмологлар әйтәләрдер, ел сайын аппаратный диагностика, аппаратный лечение дип атала инде ул махсус аппаратка утырып аларны күзнең мускулларын ныгыталар. Аларга ел сайын тегәр мөмкин булса инде, мөмкинлек булса клиникага барып аппарат дәвалау кирәк. Менә бадминтон уены күзгә файдалы дип әйтәләр, ул дөресме? Дөрес. Диссертацияда язганнар хәтта бадминтонны уйнаучы яшүсмерләр, күзлек киюче яшүсмерләрнең күзлек киюе проценты кимегән. Хәтта бадминтон, зур теннис, әйбет инде. Аннан соң тагы шулай ук бассейнда yüзү. Ул менә шундай гомумән инде шул ук баскетболны мәсәлән алсаң да, сез бит тупны монда уйнап атасыз. Аннан соң тегендә еракка, ягъни күз мускулларына сез һәр даим бирәсез тренировка. Бадминтонга кайтканда инде яшеннән да ул бик яхшы шурта. Шәп, алайса Инҗе, Мәликә, Зилә, Ралина, алайса без чыгабыз бадминтонга. Хәтта шудан соң җәйкенә уйнашлыйбыз, хәтта шуны. Теге большой теннис Шулай гайбәтәйме? Шулай ук кызыгам. Ул гомумән физик яктан да кешене тарта, һәм инде күзгә дә гел карап торырга кирәк бит инде тупка. Бассейн инде яхшы, әлбәттә, теге бассейн ишен дигәндә муен мускулларын, теге шейно-воротниковая зона диләр инде, алар нәзерәк йомшартып җибәрә, әйбәт ул. Сезгә бик охшаган китап һәм кемне укырга тәкъдим итер идегез? Кечкенә чакта хәтерлим, чит тел литературасына укыганда Джек Лондонның «Белый клык» дигән китабын укыдым да, шундай гашык булдым. Аннан соң киносын карадым, җылап беттем. Менә кечкенә чакта шул истә калган ни өчендер. Аннан соң мәктәп дәврендә бик күп литература бирәләр бит инде, әдәбиятны укыйдыр инде. Аңа алардан аеруча истә калмаган ишеген мәктәптән. Хәзерге вакытта инде теге современный заманчаларны гына укыштырам мин, психология китапларын яратам. Сезнең миңа калса, нинди киңәш бирер дигән сорауга, сезнең булай да мәктәптә бик күп бирәләр, сезгә вакытыгыз каламы сезнең аны укырга? Миңа калса мәктәптә биргән, ләрен укып барсагыз, соңыннан инде үсә төшкәч бәлкем үзегез сайларсыз. Әмма мин беләм, мәсәлән, классик китапларны, мәсәлән, шул ук Мастер Маргарита Булгаковның әйбит, мин аны мәктәптә укыган идем, мин аны беренче курста укыдым, мин аны ярты елларга укыдым. Менә ул икенче төсле кабул ителә. Һәм шулай вакыт узган саен, миңа калса классика, шул булган классикалар, алар беркайчан да картаймас. Бәлкем аларны укырга кирәк булар. Әмма мәктәптә ул кызык түгел. Аңламыйсың, нәрсә язылган, нәрсә ул әйтмәкче була. Алар кызык түгел. Шул күрәскәч, бәлкем. Безгә яшьләргә күпме телефонда утырырга кирәк, күзне бозмаска? Утырмаска кирәк. Җавап бар. Гомумән утырмаска кирәк. Ул гаджет, телефон. Сез бу телефонсыз яши алмыйсыз. Мин үзем дә яши алмыйм инде хәзер дөресен әйткәндә. Миңа авырлар шартлатыра, мин шуңа гына алам аны. Юк инде дөресен әйткәндә, гомумән мәктәпкә кадәр, 6 яшькә кадәр балага телефон тоттырга да, бирергә дә, күрсәтергә дә ярамый. Телевизорда хәтта 15 минут кына көненә ул карарга мөмкин 6 яшьләр, 5 яшьләрендә, 6 яшьтән соң дисәң була. Инде сезгә нәрсә дип әйтим, менә көненә гомумән, менә көн дәвренә 1 сәгать булса җитә ул. 1 сәгать теге утырасың түгел. Көне буена 10 минут, 5 минут, менә 1 сәгатьне тутырдың бит, шул булды, тәмам. Булдыра аласызмы? Әйдәгез эшләп карыйбыз. Минем ике сорау. Беренчедән, китаплар турында әйтәләр, машинада барганда китапны укырга ярамый, дөрес әйберме ул? Әгәр дә
укымыша барырга мөмкинлек бар икән, укымыша барырга кирәк. Аны ул әзрәк нәрсә дип әйтәм, фокусировкага кыен бит. Менә син карадың, анасын селкендең, анасын күз бускылары нәрсә дип әйтәм инде. Укыганда безнең күз мускуллары кысыла дип әйттем инде, фокусировка барлыкка килә үзенә күрә бит. Һәм шуңа күрә ул селкенгәндә алар ул фокусировка югала. Һәм инде аларга үзенә күрә зыян килергә мөмкин. Урга ярамый дип әйтсәм, дөрес түгел. Китап укый башларлар. Юк, китап укый башларлар. Әгәр дә мөмкинлек бар икән, трассада укымаска. Машина селкенми икән укыйсыз. Селкенми торганда машинага утырган. Һәм инде экранның менә теге бик яктыда булырга тиеш түгел, ул бик караңгыда булырга тиеш түгел. Теге телефоннар шул. Ул теге электрон китаплар бар, анда теге гадәти китап кебек күренә. Гадәти кебек. Менә шул дөрес освещение, ул дөрес яктылык. Элина, рәхмәт сиңа бик зур. Син ничек дип әйтим? Теге синең профессион офтальмолог индеме, әмма син әле беренче чиратта ничектер син яныңда шундый рәхәт. Син беренче чиратта җанны дәвалаучы дип әйтер идем мин. Син тыңлап утыру, ничектер син белән сөйләшәсе килә, сораулар бирәсе килә. Рәхмәт сиңа хезмәтең өчен. Бик зур рәхмәт әйе. Хыялларың өчен вашсын син. Рәхмәт чакыруыгыз өчен сезгә инде уңышлар. Күзләрегезне саклагыз. Evet, саклагыз, күзлекләр кигәннәр инде алар берсе 21 яшь тулганнан соң үскәннән соң бәлки аларны салырсыз әгәр дә булмас. Бәлки салмассыз, күзлекләр бик матур килешә. Әйе. Әмма дөрес гимнастика ясарга кирәк. Көнгә ничә минут кирәк аны ясарга? 15-20 минут кимендә кирәк. Һәм 3-4 тапкыр ясасагыз бигрәк тә әйбәт инде. Кимендә иртән кич, әйбәт. Линзаларын дөрес кияргә, линзаларны дөрес кимичә бик күп авырлар, яшьләр киләләр безгә. Иртәгә салырмын әле дигән фикер булырга тиеш түгел. Кайтасың, саласың, кулларны юырга кирәк әлбәттә салыр алдыннан. Бик җаваплы карарга кирәк инде үз күз күрүенә. Ә сезгә инде гаджетларда шамалап утырырга, үсәргә, ягъни бадминтон уйнарга, зур теннис уйнарга, нәрсәгә шундый теләкләр инде. Гомумән тормыш биргән мөмкинлекләрдән файдаланыгыз. Хәзер сезнең мөмкинлекләр зуррак якысы, интернет челтәрләре белән. Шулай бит. Рәхмәт Элина. Бик зур рәхмәт сезгә. Бүгенгә калып тапшыруы тәмам. Хушыгыз. Элина апа шундый рәхәт, шундый файдалы тапшыру булды бу. Үзегезгә ничегрәк тәэсире? Миңа бик ошады. Мин әле бит өлкәннәр белән генә эшләйдем, әбиләр, бабайлар белән, ә сезнең белән яшьләр белән аралашкан юк инде күптәннән. Миңа шул хәтле ошады. Сорауларыгыз да урынлы булды. Үзегез дә бик ачык, елмаючан. Бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Әлбәттә, киләсе тапшыруларда, киләсе тормышларда уңышлар сезгә. Рәхмәт бик зур.